إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Barcha галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне үзенең иге-чиге булмаган сый-хөрмәтләрендә, киң-киң нигъмәтләрендә яшәтүче бердән-бер Раббыбыз, бердән-бер гыйбадәткә лаек булган хак илаһыбыз Аллаһы Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, барча мактау ва улуглауларыбыз булсын. Күпме генә Аллаһка шөкер итсәк тә аздыр. Күпме генә Аллаһның хакларын зурласак та, Аллаһ Тәгалә безнең гыйбадәтләребездән, безнең зикр ва тасбихларыбыздан күпкә өстендер. Без һәр кайсыбыз Аллаһка иман китердек. Аннан башка гыйбадәткә лаек булган һич бер зат юк дип шаһадат китердек. Кылган гамәл гыйбадәтләребезне аның ризалыгы өчен кылабыз. Кылган кимчелек ва хаталарыбыздан тәүбә истигъфарларыбыз белән Аллаһыга кайтабыз. Аның гафу итүенә, аның мәгъфиратына өметләнәбез. Кемне Аллаһ үзенең рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны һич кем адаштыра алмас. Кемне Аллаһ үзенең гаделлеге белән бәндәнең кәсеп иткәне сәбәпле туры юлдан мәхрүм итсә, аны һич кем туры юлга күндерә алмас. Җир һәм күкләргә Аллаһының рәхмәте булып килгән, безгә шушы хак динебезне өйрәткән һәм үзенең тормыш рәвеше, әдәбе, әхлагы белән безнең өчен, барыбыз өчен дә иң хәерле, иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Шулай ук аның әһле бәйт гаиләсенә, аның сахабаларына һәм аның юлын кыямәт көненә кадәр дәвам итәчәк мөмин ва мөминәләргә дә Аллаһның сәламнәре, аның рәхмәт һәм бәрәкәтләре булса иде. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны мөселманны сөйгән кебек Аллаһ ризалыгы өчен яратам һәм Аллаһыга тугры булырга, аның әмерләрен үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә чакырам. Тақвалыктан башка һич кем хакыйкый мөселман булмас. Тақвалыктан башка Аллаһның әмерләрен үтәмичә, аның тыйганнарыннан тыелмыйча, һич кем хак иманлы була алмас. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Маида сүрәсенең 57-нче аятында әйтте: "Ваттакуллаһ", Аллаһыга тақва булыгыз. "Ин кунтум муъминин", әгәр мөминнәр булсагыз ди. Әгәр иманлы кешеләр булсагыз, Аллаһыга тақва булыгыз диде. Узган хутбаларның берсендә сезнең белән сабыр итү гыйбадәтенең бер юнәлешенә кергән идек. Кешеләрнең безгә карата зулымлык кылулары, безгә зыян китерүләренә ничек сабыр итәргә. Хутбадан соң бу тема белән кызыксынучылар шактый булды. Кемдәдер сораулар туды, кемдер язманы сорады. Димәк, кардәшләрем, чыннан да кешеләр арасында зулымлык мәсьәләсе бик мөһим. Кешеләр арасында бер-береңнең хакын кимсетү, бер-береңнең хакына кирү, түләмәү кебек нәрсәләр шактый таралган. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгаләгә иман китергән, Аллаһыны зурлаган, аның мәхлукларының хакларын да зурларга тиеш. Иң элек җир өстендә кешеләрнең хакын кем үти? Кем Аллаһның хакын үти? Чөнки аның каршына тормышта очраган һәр бер кеше ул нинди генә халәттә булмасын. Ул иң элек
Аллаһының мәхлугы. Аның каршында Аллаһның мәхлугы тора. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, хәтта кайбер кешеләр бик имансыз булсалар да, ялганга, азгынлыкка чумып яшәсәләр дә, алар оятсыз булсалар да, ул кеше кайсыдыр ананың газиз баласы. Әйтәләр бит, аю да үзенең баласына аппагым, кирпе дә үз баласына йомшагым дип әйтә ди. Шуңа күрә ул үзенең газиз, анасының газиз баласы булган кебек, ул Аллаһының мәхлугы. Һәм ул нинди генә халәттә булса да, синең өстеңдә ул мәхлукның хаклары бар. Һәм син кыямәт көнендә шул мәхлукның хакына кирсәң, җавап тотачаксың. Фиргавын тау башына менеп, бөтен Мисыр халкын җыеп, «Ана роббукумул а'ла» дип әйтте. Юк сезгә бүтән илә, юк анда бернинди дә Аллаһ. Мин сезнең бөек Раббыгыз. Сез миңа табыначаксыз дип, тулы бер халыкны үзенә табындырып яшәде. Күпме зулымлык, күпме бузыклык кылды. Ләкин аның да хакы булды. Аллаһы Тәгалә үзенең ике илчесен җибәрде. Шуның каршына китереп, «Изһаба иля фирауна иннаху тага, факула лаху каулан лаййинан лааллаху ятазаккару ау яхша» диде. Икегез дә, Муса, Харун, бөтен эшегезне ташлап барыгыз Фиргавөнгә, һәм аңа әйтегез, ул туры юлдан азган. Әйдә кайт Раббыңа. Нәрсә диде? Ягымлылык белән әйтегез диде. Ул патша ихтирам белән эндәшегез диде. Күркәм сүзләр әйтегез һәм аны өндәгез, чөнки ул туры юлдан азган, бәлки туры юлга кайтыр диде. Ә бит Аллаһ белде, ул барыбер кайтмый. Ул барыбер аның күфрлеге шул кадәр зур иде. Ул барыбер иманга килмәде, ләкин Аллаһ аның хакын үтәде һәм үтәтте үзенең илчеләренә. Шуңа күрә һәрбер кешенең мәхлук буларак, кеше буларак безнең үстебездә хакы бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Әгәр бер кешенең кардәшенең дәрәҗәсенә карата яки башка бер хакына карата зулымлыгы булса, әгәр дә беребездә икенче бер кардәшебезгә карата берәр төрле зулымлык, гаделсезлегебез булса, Пәйгамбәрбез әйтте, ул кеше белән бүген бәхилләшсен ди. Бүген үк бәхилләшсен ди. Ягъни мугамәләсен хәләл кылсын ди. Бәхил дигән сүз фарсыдан килгән, ул араны хәләлләштерү дигән сүз. Бәхил хәләл белән дигән сүз. Ягъни арада ялган кергән икән, харам кергән икән, урлашу кергән икән, кимсетү, рәнҗетү, Пәйгамбәрбез нәрсә ди? Бүген үк араны хәләлләштерсен ди. Чөнки кыямәт көнендә динар да, дирһәм дә булмас ди. Ягъни анда акча белән хәл итеп булмаячак. Бүген син кемгәдер акча тиеш икәнсең, бир акчаңны. Бүген син кемнедер шушы дөнья малы белән ризалаштырасың икән, ризалаштыр. Ләкин кыямәттә динар да, дирһәм дә булмас. Әгәр изгелеге булса, зулымлыгы кадәр шуннан алыныр ди. Укыган намазы, гыйбадәте зулымлыгы кадәр шуннан алып теге кешегә бирерләр ди. Әгәр изгелекләре булмаса, зулымлыгы төшкән кешенең гынахларыннан алынып, ул гынахлар аның өстенә язылыр ди. Бу Сахих Бухарида саклана торган хадис. Субханаллах, кардәшләрем, кыямәт көнендә күпме кешеләр үзләренең тырышып укыган намазларын, тырышып тоткан уразаларын, кылган хаҗларын, биргән садакаларын башкаларга таратачаклар. Кайбер кешеләрнең гамәл капчыгында бер изгелеге калмаячак. Чөнки шул кадәр Аллаһ каршына кешеләр киләчәк. Берсен рәнҗеткән, берсен кимсеткән, берсеннән талаган, берсеннән урлаган, һаман киләләр. Битте намазлар, битте садакалар, хаҗы китте бу кешегә. Тегесе сөенеп китте, аның хаҗын алып. Ә кайбер кешенең гамәл капчыгы бушап калачак. Ә кешеләр һаман киләчәк. Һаман киләчәк. Раббым, менә ул кеше мине алдады. Раббым, ул минем хакымны алды.
Раббым ул миңа үлчәүдә 1 килограмм дип ярты кило биреп җибәрде. Раббым ул минем гайбәтемне сөйләп йөрде. Ул мине рәнҗетте. Ул минем канымны түкте. Кемдер килеп, Раббым, менә шушы ират минем тормышымны җимерде дип бер хатын кыз килер. Бер ират килеп, менә бу хатын кыз мине бәхетсез итте дияр. Ата-ана баласына тәрбия бирмичә, кемнеңдер баласы килеп Аллаһка зарланыр. Шул вакыт ул үз өстенә шушы зар кылып, зарланып килгән, рәнҗетелгән кешеләрнең гынахларын алыр. Аллаһыга тақва булыгыз, кардәшләрем. Аллаһының мәхлукларының хакына кермәгез. Шулай да җәмәгать кем нәрсәгә лаек? Аллаһ Тәгалә аның каршында шул юлны ача. Кемдер зулымлык кылса, кемдер мазлум булып яшәвен дәвам итә. Әмма иман әһле ул тормыштан нинди генә халәткә дучар булса да, нинди генә авырлыккамы, җиңеллеккәме тарыса да, ул шушы халәттән, урысча әйткәндә ситуациядан үзенә файда алырга тиеш. Ул шушыннан җиңүче булып чыгарга тиеш. Кешеләрнең инде алдагы темага кайтып, чөнки ул мәсьәләдә бер хутба түгел, 10 хутба сөйләсәк тә әз җәмәгать. Кешеләрнең сиңа китергән зыяннарына ничек сабыр итәргә? Бераз гына яңадан шуңа кайтыйк. Безнең җәмәгать һәрберебезнең дә табигатыбыз загыйф. Безнең ихтияр кешебез загыйф. Шуңа күрә безгә гел этәргеш кирәк. Кай вакыт бер гамәлне кыл дисәң безгә җитми. Әмма ләкин шушы гамәлне кылсаң, сиңа җәннәттә шундый нигъмәтләр булыр дисәң, кеше батырланып китә. Кеше тап булмаган кешеләрен табып, шушы гамәлне кирешергә тотына. Шуңа күрә җәмәгать безгә һәр даим этәргеш кирәк. Кайда прәник, кайда камчы безгә ярдәм итә. Әгәр дә кеше үзенең ни өчен сабыр итәсен аңласа, аңа сабыр итү күпкә җиңелрәк була. Һәм сабыр итмәүгә карый, сабыр итү рәхәтрәк була. Бер вакыт, чөнки һәркем үз тормышыннан анализ ясап, үзе нәтиҗә чыгарырга тиеш, шулай бит үзенә үзе бәя куярга тиеш. Бер вакыт шушы мәчетнең имамы буларак, бүлмәдә тыныч кына утырганда, ишекләрне дөмбердәтеп бер абый кирде. Инде коридорда ук тавыш чыгарган иде. Кирде, менә монда тәртип юк мәчетегездә, менә фәлән, менә тегән, нәрсә булды абый дидем. Инде олы яшьтә, яшь кеше булса инде катырак әйтер идем. Менә ди, дуга кылдырырга килдем ди. Мәйтәм, әллә бабай дуга кылмадымы дим. Кылды ди. Анда сезнең ди кеше килеп тора, миңа ди айрым бүлмәгә кертеп дуга кылдыртырга кирәк ди. Шуннан соң инде бөтен кешегә каян бүлмә җиткерик инде дип сорадым. Җиткерегез, табыгыз, менә синең бүлмәң зур монда, бир бабайга шушы бүлмәне үзең кире утыр башка җиргә дип, инде миңа бөтенләй ябырылды. Әлбәттә инде хәзрәт булгач аның да нәфсе бар, аның да каны бар. Шулай бит, мин дә бераз гына ачуга бирелә башладым. Туктале абый, нигә килдең дә монда тәртип ясыйсың, акыл сатасың дип, бераз гына мин дә шулай ачуга бирелә башлагач, Аллаһ бер мизгелгә туктатты. Туктатты һәм шунда абый нинди сорау иде соң синең? Нинди нәрсә ничек дуга кылырга кирәк дигәч, кызыма дуга кылырга кирәк диде. Нинди дуга кылыйсың дигәч, рухына дуга кылырга кирәк. Исән түгел икән кызы. Кашан үлдесең дигәч, менә кичә җирләдем диде. Менә кашан шушы мәгълүмат килеп җитте, бөтен нәрсә тынычланды. Моңа кадәр аның ачуга бирелүен аклап булмый кебек иде. Ләкин ул яңа гына аңа хәсрәт килгән. Ул шушы кызын озатып, әле бит ул беренче көнне аңламый да кеше. Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсәләрнедер сүндереп куя. Ул акылдан шашмасын өчен, ул исән-сау калсын өчен. Икенче көнне кичә генә җирләп килгән. Әлбәттә җәмәгать менә кай вакыт ни өчен сабыр итәргә кирәкне аңласаң, шул кадәр җиңел сабыр итәргә. Әлхәмдүлилләh утыртып, заг итеп, инде кызына дугалар кылып, күңеле булып кайтып китте. Менә шуңа күрә җәмәгать әдәпле кеше белән әдәпле булу бик җиңел. Бигрәк әдәпле бу диләр. Әлбәттә, әдәпле кешеләр белән җиңел. Ләкин әгәр дә бер кеше килеп сиңа үзенең әдәпсезлеген күрсәтсә, яки ачуга бирелсә,
аның белән әдәпле булу күпкә авыррак, җәмәгать. Әгәр дә кеше сабыр итәргә өйрәнсә, әгәр дә ул үзенә килгән кимчелекләрне гафу итәргә өйрәнсә, Аллаһы Тәгалә аңа шушы гыйбадәтнең тәмен бирә. Аллаһы Тәгалә аның күңелен кардәшләренә карата сәламәт кыла, чистарта. Төрле яман уйлардан, кешеләргә дошман булу, күрә алмау хисләреннән, төрле мәкерлекләрдән, үч алу теләкләреннән Аллаһы Тәгалә күңелеңне паклый, тазарта, чистарта. Әгәр дә йөрәк менә шушы кешеләрне күрә алмау, сиңа зыян китергән кешедән үч алу, мәкерлек, көнчелек кебек яман авырулардан синең йөрәгеңне чистартса, әлхәмдүлилләh, Аллаһ Субханаху ва Тәгалә сиңа кешеләрне гафу итә белүнең, кешеләрне кичерә белүнең тәмен тоя башлыйсың. Ягъни, ни өчен без бүген күп гыйбадәтнең тәмен татымыйбыз? Чөнки безнең ширле кешенең, авыру кешенең авызы бозыла. Ул тәмле ашның да тәмен татымаган кебек, бүген безнең күңелләр бозык. Анда бик күп ширләр бар, мәкерлек, үч алу, тәкәбберлек, көнчелек, гыҗиплек. Аллаһ Тәгалә әгәр дә күңелеңне кардәшләреңә карата шушы авырулардан тазартса, син гафу итүнең рәхәтен тоя башлыйсың. Син шуннан ләззәт ала башлыйсың. Кемдер кешеләрдән үч алып үзенең ачуын баса, менә бирдем мин аңа кирәген. Күрдегезме нәрсә булып бетте ул? Ул шуның белән ачуын баса. Ул үзенең эчендәге дөрләп янган, аны яндыручы ялкынны шулай сүндермәкче була. Үзенең качкан йокысын кайтармакчы була. Һәм үч алып шуның рәхәтен тапмакчы була. Ләкин адашмагыз, саташмагыз, бу күңел тынычлыгы түгел. Бу нәфеснең туйынуы гына. Сиңа кемдер хакыңа кирип, синедер кимсетипме, рәнҗетипме, алдапмы, зулымлык кылып, ул синең нәфесеңә тиде, задел синең нәфесеңне. Нәфесең яна үч алырга. Һәм син үч алганнан соң, аның кирәген биргәннән соң, синең күңелең тынычланмый, синең нәфесең туена. Ул үзенең наркоман, үзенең дозасын алган кебек, харам дозасын, нәфес үзенең өлешен алып, шуңа туена, шуңа күрә ул күңел шатлыгы түгел. Үч алу теләге белән ул кешенең күзләре сукрайган диләр, шуңа күрә ул күрми, аның алдында бер генә әйбер тора. Ә бит җәмәгать, кешене гафу итә алуның ләззәте үч алып нәфес туендыру ләззәтеннән күпкә татлырак, ләкин күп кеше аны татый алмый. Күп кешегә Аллаһ Тәгалә бирми аны, чөнки ул нәфес кылы. Ул үзенең нәфес кылы булудан арына алмый, нәфесенә каршы чыга алмый. Аллаһ Тәгалә сабыр итүнең, гафу итүнең җимешен дөньяда ук сабырлык әһелләренә, гафу итүче кешеләргә дөньяда ук татырга насыйп итә. Һәм җәмәгать, менә бу кешеләрдән үч алу, безнеңчә әйткәндә, кирәген бирү, бу күбрәк көчлерәк кешеләрдә була. Кулында власть булган, бигрәк тә җитәкче кешеләрдә, түрәләрдә күп була. Әйттем бит, мин аны урынына утыртам дип. Менә күрдегезме? Утырттым мин аны ди. Әле аның кебекләр аңа кулда чаба. Ай, рәхмәт әйтәләр. Һәм җәмәгать, кеше гыйззәт, ул инде дәрәҗә, могущество, көч, куәт, кеше уйлый үч алуда дип. Ә кешене гафу итү, кичерү, ул хурлык, булдыксызлык, зәгыйфлек дип белә. Ләкин җәмәгать, кешенең күңел халәте кем кулында? Аллаһ Тәгалә кулында. Аллаһ Тәгалә кулында, һәм Аллаһ үч алып куаныч эзләгән кешенең күңеленә киресенчә хурлык бирә. Ә гафу итә белүчегә ул гыйззәт насыйп итә. Моңа дәлил Сахих Муслимда килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Аллаһ Тәгалә бәндәсенә гафу итү сыйфатын арттырган сайын, арттырып биргән сайын, аның гыйззәтен дә арттыра ди. Аллаһ Тәгалә гафу итүчеләргә гыйззәт бирә.
үш алып йөрүчеләргә, шуның белән нәфесен туйдыручыларга хурлык исти. Ни өчен? Алла Тәгалә аларга үш алган сайын хурлык исти. Мөхтәрәм җәмәгать, берәүдән үш алып куанганнан соң, нәфеснең шул куанычны тагын тоясы килә. Менә ул ни өчен наркотик харам? Чөнки ул аның бер тәмен тойганнан соң, ул тәмнән башка ул яши алмый, һәм шуның белән халак булса була, ләкин ул аннан арына алмый. Үш алып туйынганнан соң, нәфеснең тагын шул дозын аласы килә. Аның тагын туйынасы килә. Моның өчен нишләргә кирәк? Моның өчен гаепле кешеләрне эзләргә кирәк. Тагын кем сине рәнҗетте? Туктал, исеңә төшерәле. Әнә бит тегедә сине рәнҗеткән иде, күршеңдә сине рәнҗеткән иде, фәлән елылык булган хәлләрне дә менә шулай иттереп, нәфес үзенә эзли башлый. Жертва, корбан эзли башлый. Шулардан табып, шулардан үч алып, нәрсә? Ул туйынырга тели. Шуны тапканчы ул хурлыкта яши. Хурлыкта яши җәмәгать. Һәм андый кеше өчен бөтен кеше начарлана. Бөтен кеше, аның хатыны да начар, аның ире дә начар, аның күршесе дә начар, аның эштә җитәкчесе дә начар, эшчесе дә начар, кольцода юл бирмәгән машина хуҗасы да начар, һәм ул шушы машинаны узып, яки аңа саз чәчрәтмичә, яки аны кисеп кермичә ул нәфесе туя алмый. Кеше кайвакыт карап торасың, час пик вакытларында берәү икенчесен узса, күзе тына. Пешеходный переходны да күрми, тизрәк аны узып кистермичә, аны көн сайын күрәбез шәһәрдә. Бу нәрсә? Бу үч алып нәфесне туйдыру. Мондый кешегә гел хурлык килә. Гел хурлык килә, чөнки ул гел шушы нәрсәне эзли. Галимнәребез әйтте, кешене гафу итеп тапкан рәхәтлек үч алып тапкан рәхәтлектән күпкә өстенрәк һәм файдалырактыр диде. Чөнки үч алу тыштан гыйззәт кебек тоелса да сиңа, уздым мин аны, җиңдем мин аны, үч алдым мин аннан, ул сиңа тыштан гыйззәт кебек тоелса да, ул эчтән барыбер хурлык булып кайта. Гафу итү, кайчак тыштан хурлык булып тоелса да, ул эчтән гыйззәт булып чыга. Хаклыкта ул тыштан да, эчтән дә гыйззәттер дип әйтә галимнәребез. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ субханаху ва хак тәгалә әгәр дә бер кешегә гафу итүче йөрәк биргән икән, Аллаһ тәгаләне кимсетмәгән, Аллаһ аны күтәргән, Аллаһ аңа гыйззәт биргән. Аннарысын җәмәгать ни өчен кешеләрне гафу итә белү күңелгә зур рәхәтлек бирә. Тагын бер сәбәбенә тукталыйк әле. Чөнки гафу итүчене Аллаһ тәгалә гафу итә. Нәрсә чәчсәң, шуны урасың ди. Әл-җаза мин җинсил амал. Нинди гамәл кылсаң, шуның җәзасын аласың ди. Күңелдән гынахлар китә, Аллаһ сине кичерә. Синең гынахларың күңелеңнән киткән сайын, синең күңелең шул гынахлардан арынган сайын, аңа һава алырга җиңелрәк була. Чөнки гынахлар безне баса. Кәллә бәл рана ала кулубихим ма кану яксибун. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Каплады ди аларның йөрәкләрен калган гынахлары ди. Ни өчен кеше тормышның рәхәтен татый алмый? Ни өчен кеше кояшның яктысына сөенә алмый? Чөнки аның йөрәген гынахлар баса. Син кешене кичерәсең, Аллаһ сине кичерә. Гынахлардан арынган сайын күңелең күбрәк шатлана башлый. Кемдер синең хакыңны биреп бетермәде. Күңел рәнҗи, үпкәли, нәфес кайгыра, яна, ләкин үзеңә сорау бир. Син һәр вакыт Раббыңның хакын биреп бетерәсеңме соң? Һәр намазыңны күңел биреп укыйсыңмы? Бу бит Аллаһның хакы. Син Аллаһның һәр бер харамыннан тиешле дәрәҗәдә тыеласыңмы? Син үзеңнең иң күңел түреңне Аллаһыга бирәсеңме? Әллә дөнья кулы булып яшисыңмы? Менә бу сорауларны бирсәң, Аллаһ каршында күпме кимчелекләрең бар. Шулай бит. Кемдер синең хакыңны алды да, шундук кире кайтарасы килә. Үзеңә сорау бир. Аллаһ әгәр дә хәзер үз хакын син аңа бирмәгән, үз хакын кайтарырга теләсә, нәрсә булыр иде? Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә нәрсә диде? Әгәр дә Аллаһ сезгә
кылган эшләрегезнең нәтиҗәсен бүген бирсә, җир өстендә бер җан иясе дә калмас иде. Бөтенесе халак булыр иде. Ләкин ни өчен без яшибез? Чөнки Аллах гафу итә. Аллах сабыр итә. Аллах безгә сабыр итә. Аллах җирендә яшибез. Аллах биргән суны эчәбез. Аллах биргән һаваны сулыйбыз. Аллах биргән тел белән күпме гайбәт, ялган, бызык сүзләргә төшәбез. Аллах сабыр итә. Аллах безне кичерә, гафу итә. Ва яфу ан кафир. Аллах Тәгалә әйтә, әле мин бит күбесен гафу итәм сезгә ди. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, безнең хакны алсалар да, без аны шундук кайтарырга түгел. Без аны вакыты белән кичерергә өйрәник, гафу итәргә өйрәник. Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям һәрберебез өчен иң күркәм үрнәк булды. Ул әллә кешеләрдән явызлык күрмәдеме? Әллә Аллаһның илчесе чыгып Курайшлар каршына "Мин Аллаһның илчесе" дип әйткәч, бөтенесе дә "Машалла" дип аны кочаклап алдымы? Таш күтәреп, халак булсын, шуның өчен безне җыйдымыни дип туганнары каршы чыкты. Туганнары хыянат итте, дошман булды. Күпме иза чекте, күпме явызлык күрде. Кафирдән дә, җахил булган, әхлаксыз мөселманнардан да күпме зыян күрде. Бит җәмәгать, ул бер качан да үзе өчен кешедән үч алмады. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бер качан да үзе өчен кешедән үч алмады. Бит ул Аллаһның иң бөек, иң сөекле, иң саф мәхлук иде. Шуңа күрә Аллаһның иң бөек мәхлугы әгәр дә үзе өчен кешеләрдән үч алуны дөрес санамаса, кем безнең арабыздан үзенең нәфесен шул кадар зур, шул кадар өстен дип уйлар бөтен кешедән үч алу өчен. Шуңа күрә җәмәгать, әгәр дә сөекле пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям аның монда пәйгамбәрлек тормышы булай да кыска 23 ел гына булды. Әгәр дә ул шушы 23 ел эчендә үзен рәнҗеткән, кимсеткән, мыскыл иткән, аның хакына кергән, тормышын җимергән, аны рәнҗетүчеләрдән үч алып йөрсә, аның башка эшкә вакыты калмас иде. Аны безне иман юлына, таухид юлына, Коръәнгә, сөннәткә чакырырга, иң хәерле буынны тәрбияләп калдырырга аның вакыты калмас иде. Шуңа күрә ул кешеләргә үпкә түләү, үч алу белән шөгыльләнмәде. Ул кешеләрне тәрбияләде. Хәтта аның тәрбиясе аны рәнҗеткән күпме кешеләрне исламга килүгә, әлхәмдүлилләh, хидаяткә килеп, сахаба булырга сәбәп булды. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, әллә сахабаларны рәнҗетмәделәрме? Әбу Бәкрләр, Гомәр, Госманнар бу дөньядан киткәнгә инде 1400 ел вакыт үтте. Әле бүген дә җир өстендә үзләрен мөселман дип йөргән күпме кешеләр Әбу Бәкрне каргыйлар. Кайбер минбәрләрдән адашкан имамнар менеп Әбу Бәкргә, Гомәргә, Госманга ләгънәт кылалар. Аллаһ Тәгалә аларның үзләренә шуның белән кайтара, ләкин Әбу Бәкр, Гомәр, Госманга карата безнең мөнәсәбәтебез, аларга булган мәхәббәтебез бер нәрсәгә дә кимеми. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, алар да күрделәр. Алар да Аллаһ юлында хезмәт итүләрен дәвам иттеләр. Карагыз, имам Абу Ханифа хәзрәтләре булсынмы, имам Ахмад хәзрәтләре булсынмы, башка галимнәр, Риза Фахриддиннар, башка хәзрәтләр булсын, Аллаһ юлында күпме иза чектеләр. Күпме кешеләрнең рәнҗешенә түзләр. Каялар? Абу Ханифаның дошманнары, каялар? Алар ширеп күптән туфрак булдылар. Кая имам Ахмадны күпме интектергән, төрмәләрдә ишертергә тырышкан, юкка чыгарырга тырышкан залим патшалар, каялар, Мугтазилә, башкалар. Алар бөтенесе юкка чыкты. Алар бөтенесе туфрак булды. Әмма ләкин Риза Фахриддин әйткәнчә, галимнәр, алар кабердә ятсалар да алар һаман исән. Бүген өммәт һаман дуга кылабыз имам Ахмад өчен, имам Шафиғи, Абу Ханифалар өчен, Риза Фахриддиннар өчен, Барудилар өчен, Мәрҗанилар өчен. Алар инде Аллаһ хузурына китсәләр дә, без алар өчен дуга кылабыз. Чөнки алар күпме генә аларны кимсетсәләр, рәнҗетсәләр дә, юкка чыгарырга тырышсалар да, алар шуларга үпкәләп, шуларга рәнҗеп, шулардан үч алу белән вакыт әрәм итмәделәр. Алар өммәткә хезмәт иттеләр.
Алар китаплар яздылар, һәм без шуларның китаплары белән бүген дә үзебезгә туры юлны табабыз. Аллаһ алардан разый булсын. И Раббым, син гафу итүче, безләрне гафу итсәң иде. Раббым, синең җирең буйлап йөреп тә, синең кояшың астында яшәп тә, көне-төне синең нигъмәтләреңдә булып та, и Раббым, шушы җир өстендә гафиллеккә биреләбез. Раббым, тәкәбберләнәбез, масаябыз. Bütün нәрсә синнән икәнен онытабыз. И Раббым, безләрне гафу итсәң иде. Раббым, гынахларыбыз күп, әмма синең рәхмәтең шиксез. Безләрне кичерсәң иде. Безләрне гафу итсәң иде. Я Раббым, безләргә бер-беребезне синең ризалыгың өчен яратып, әгәр дә үз ара ниндидер үпкәләр булса кичереп, Раббым, шушы кичерүләребез сәбәпле дә синең гафу итүеңә, мәгъфиратыңа ирешүгә Раббым насип итсәң иде. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим. Астагфирулlah.